Совет гаскәрләренең Афганистандан сыгарыла башлауына быел 35 ел тула. Һаумһыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы хәрби бәрелештәр ветераны, Өфе каласының Октябрьский районы хәрби туганлык җәмәгать оешмаһы рәисе урынбасары Ришат Хәсәнов. Һаумһыгыз. Ришат Шакирович, был көн һеҙҙең өсөн барығыҙ өсөн дә иҫтәлекле көн һала. Нисек үтә ул? Җегетләр белән җыелабыз. Төрле мероприятиелар үткәрәбез. Осрашыулар булалар инде. Битендә, безнең битендә Бүлсә Комаровда стелла бар, мемориал, скорбящая мать. Җиңү паркында. Җиңү паркында. Анда бөтен ветеран афганистлар шунда җыелып, шунда искә алабыз җегетләрне. Анда битендә стелла бар, кырларында язылган үлеп калган безнең җегетләр. Шунда фамилиялары бар. Венок куябыз, шәшкәләр куябыз. Шундай зур мероприятиега барабыз. Потом инде дальше уже выдвигаемся на южный кладбищега. Аллея ветеранов, безнең барганда, аллея ветеранов. Анда уже заранее барып уже тозарттык. Все уже подготовили. Анда барып җегетләрне тоже анда венок, шәшкә салып, аларны шулай дип итәбез. Ягъни һеҙ үҙегеҙҙең хеҙмәттәштәрегеҙ тураһында иҫкә алып, уларҙың иҫтәлеген онотмайһығыҙ тиергә була. Бына үҙегеҙ ҡасан һәм нисек эләктегеҙ Афғанстанға? Шул турала ла иҫкә төшөрөп үтәйек. Мин үзем родом Оргаза районында Ишле ауылынан средняя школаны беттем. Потом 86 елны май айында эләктем нигә. Шок инде службага анда бит ул вакытта служба 2 ел. 2 ел, учебка эләктем беренче Ташкентская областка. Еще учебка Шерчикта. Учебкадан соң был нигә инде җибәрәр безне Афганистанга. Афганистан город Кандагар. Һеҙ Кандагарда Мин Кандагарда служиттем. 70-я отдельная гвардейская мотострелковая бригадада 40-й армии, старший стрелок гвардии рядовой. Барғанға тиклем, Афганистанға барғанға тиклем, ондагы вакыйгалар тураһында, онда барган бәрелештәр тураһында һеҙ белә инегеҙме? Сөйләләр, что мы сугыш бара, Афганистан, минең одноклассникым бар, тоже Роберт. Біз может Афганистанга да эләгербез, судьба же, может быть, төрле хәл. Ул менә майда китте, Кабулга эләкте. Мин киттем майда, Кандагарга эләктем. Быға тиклем һеҙҙең ауылдан Афғанстанға хәрби хеҙмәткә эләккәндәр юҡ инеме? Берәү бар, без өчәү ауылдан. Ул старша миндән. Әйтегеҙ әле, иң хәтерегеҙҙә уйылып ҡалған ваҡиғалар Афғанстандағы? Андай неләр күп булды инде анда. Сугыш бара бит. Сугыш анда күп рейдлар, неләр, операциялар теге. Самый әйтергә була инде, караванны алдык. Теге анда маджахидлар оружие ташылар бит безнең неләргә, против неләргә, наркота, оружие. И без уже банданы инде выдвинулись нигә специальная операция булды. Шунда по уничтожению этой банды формирования. Шул вакытта был награжден медалью за боевые заслуги. Ул банданы уничтожили. Теге оружиеларын забрали дигән кебек, теге вертолет чакырып, оружиеларын төяп, бөтен неләрен, машиналарын, теге наркотикларын яндырып, шундай операция үткәрдек. Андай операциялар күп инде безнең. Һеҙ 1982 елда хәрби хеҙмәттән әйләнеп ҡайтҡанһығыҙ, һәм бына 1989 елда Совет гаскәрләре Афғанстандан сығарыла башлаған. Был хәбәрҙе ишеткәс, нимәләр кисерҙегеҙ, нимә дип уйланығыҙ? 89 елында вывод булды бит инде. Сугыш барды бит инде, беләсез, теге почти 10 ел барды. Без ул сугышта җиңмәдек тә, җиңелмәдек тә. Без анда чыктык гордо, с поднятым флагом. Җегетләр ничектер итеп калдылар, потому что 10 ел барды бит сугыш. Күп җегетләрне югалттык, почти 15 мең кеше. Күпме раненый, күпме инвалидлар булды. Большие потери, тяжело булды инде менә. Бу вывод ул әйбәт булды, что җегетләр чыкты, что безнең бөтен войска анда калмады.
Бына әйттегез, күп кенә кешеләр, дусларыгыз вафат булды, яралылар да булды дип, әле уларның ата-әсәләре күптәренеке исән булуы ихтимал. Һез уларны нисек бына ошо байрам уңайынан күрәһегезме, карайһыгызмы, уларны онытмайһыгызмы? Дөрес, без менә шул праздникларда ата-әнәләрен җыябыз. Менә бар бит инде 8 март теге Олар көне. Олар көне бит инде шундай ниләр, шундай праздникларда аларны не только 9 майда аларны җыябыз, аларга өстәлләр корабыз. Алар бик шат, что алар бит инде алар безне күрәләр, как будто без аларның уллары. Алар бик рәхмәтле безгә инде. Без елда аларны шундый нигә җыябыз. Алар конечно, аларның хәле олылар инде, аларга 90-95 100 яшь, онытмыйбыз. Монда бит алабыз еще теге ветеран Чечня мамаларын алабыз. Хәзер бит Чечняда бар. Аларны тоже аларны калдырмыйбыз. Ягъни уларны онытмайһыгыз, калдырмайһыгыз. Буны һезнең шәхсән үзегез өчен Афганстан биргән хабактар нимәгә өйрәтте һезне ул? Аннан көткәч теге шундый уже киттек бит инде. Җегет кебек, монда кайтып инде уже. Шундый настоящий воин, солдат уже күреп уже достойно яшәргә кирәк инде, служителя кирәк. Укып чыктым менә Уфада бит инде 90 елдан бирле эшлим. Уже бер урында МУП УИС инженер институтларында эшлим. Кешеләргә җылы су, җылылык бирәбез. Кешеләргә йылылык бирәбез, бик матур һүзләр әйттегез. Мөгаен да ошо һезнең алып кайткан иң төп хабагыгыз булгандыр. Күңелегездә ошо йылылык хөрмәһен дигән теләктәбез. Тапшыруыбыз артабан дәвам итә. Тапшыруыбыз артабан дәвам итә һәм без студиябызда Илгиз Тимерхан улы Вәлиевте, Рәсәйнең Афган ветераннары союзының идара әгъзаһын сәламләйбез. Һаумыгыз. Илгиз Тимерхан улы, бына әле һезнең хезмәттәшегез Рәшат Шакирович әйтеп үтте, Афганстандан совет гаскәрләре еңелүсе булып сыкманы. Без үзебезнең байракты югары күтәреп сыктык дине. Килешәгезме бу фикер менән? Почти килешәмен, потому что без хезмәт иткән елларда мин аз гына алдарак хезмәт иттем. 1982-84 елны разведротада 2100 дивизияда. Ни өчен килешәм, потому что безгә кадәр Совет посольствосы анда күп итеп инженерлар, укытучылар, медперсоналлар киткән иде. Халык, гади халыкны укыту башлаган иде. И шул укытуларга чаралар күреп, комойчалап, банды формировалар дистритита башлагач, хезмәтләрен аларга халыкка каршы булгач, аларның Афганистанның республикасының идарәсе Советлар Союзының идарәсеннән ярдәм сорый. И без формирование кирип, шул банд формирование белән көрәшә башлый. Ни өчен мин риза, еще халык азрак простой гына яшиләр инде, әйтәсем килә. Гади яшиләр. Продукты җитешми. Совет усурындагы безнең яшәеш белән тап килми. Юк, мин сразу столкнулся, анда аларның даже үзләренең календарьлары да 1360-66 ел бара. Бездә 1982, анда шулай калган. Яшәү кимәлле мөгаен шул. Газ юк, газ плитәсе мин аларда күрмәдем. Ул Кабул городында инде, где советское посольство работало, анда бар, ә менә ал простой провинцияларда, кишлакларда халык гади, күп балалы семьялар. Хатын-кыз барысында кул көче белән эшли. Иратлар тоже куәдер шәп киткәннәр, нәрсәләр табып алып кайталар. Урман дигән нәрсә юк, утын өчен дефицит, ягу кыш барыбер теге бездәге кебек салкын кыш килмәсә дә, суык минуслар килә. И халык инде шул бездән килгән керосиннар белән, шул лампалар белән, шул плитәләр белән янлалар иде. И менә шул колонналар совет гаскәрләре белән килгәндә, колонналар Советский Союздан мятежниклар аларны һөҗүм итеп, тормар итәргә тырышып, без шулар белән көрәштек. Колонналар сопровождать итә ике штатлар хәтле. Бөтен Афган тирәләп. Әйткәндәй, бына һез үзегез был Афган һугышыннан һуң үзегез өчен нинди хабактар алдыгыз? Нимәгә өйрәтте һезне? Зур опытка ия булдым инде. Гади гына авыл егете Афганистанга барып кергәннән соң, мәктәпләр бетеп,
уже возмужать итеп, теге үсебрәк кайттым, башымда һәм үземнең ихласымда күп опытка, жизненный опытка дучар булдым. Ул миңа бүгенге көндә дә ярдәм итә, кешеләр белән аралашырга, тогры дуслар табырга, ну, вообще дөнья көтәргә үзенчә зур багаж булды. Бuna бүген республикабыз гына түгел, Рәсәй дә шундый катмарлы шарттарда яшәй. Безнең егетләр әлеге вакытта махсус хәрби операцияларда катнаша. Ошондай шарттарда афган ветерандары үзләренең бурысын нимәлә күрә? Мен монда инде әйтәсем килә. Без СВО башлангач та үзебезнең служакларыбыз белән, хәрби егетләребез белән беренче көннәрдән ярдәм итә башладык. Мин анда уже 7 мәртәбә барып кайттым. Безнең махсус ярдәмебез инде егетләргә, землякларыбызга һәм Башкортстан полкына автомобильләр итеп бирү, Нива, УАЗик, потому что онда әзгенә алар миноборону полностью обеспечивает, вооружение, питание, алар бер нәрсәгә жалоб итмиләр. Ну, когда моннан бездән бара ярдәмгә машиналар, тем более гражданские машиналар, аларга проходимость, разведка ясарга, алга барырга ярдәм итәләр. И аларга бик обстрел да юк. Biz bu işini bik alып барабыз бүген теләп. Әйткәндәй, Афган һугышы ветерандары үзләре улар әүзем җәмәгать эшендә алып бара һәм башка ошондай эшләр турында һөйләгәгез инде. Спорт ойындары оештыру, башка саралар. Безнең бүгенге көнне инде Россия Федерациясендә Российский союз ветеранов Афганистана, боевой братство, бу егетләр барыбыз да бергә, бер компаниягә, бер группага мәҗбүри тупламаганбыз. Матур итеп парадларда катнашабыз. Шуннан соң үзебезнең Шурави дигән команда проекты бар бит инде, хоккей, волейбол, футбол. Мин үзем волейбол уйныйм. Бүгенге көнне үзебезнең командабыз бар. Безнең шул мәктәпләрдә, колледжларда, аграрный университетта выступать итәбез. Безгә спортзал бирәләр бушлай тренировкага. И шул выступлениеләр үзелә без үзебезнең яшь буынны спортка дәүлибез. Что кирәк була бу спорт армияда хезмәт иткәндә, и в целом дөньяда тормыш көткәндә дә спортивный егетләр безгә кирәк. Һәм әлбәттә үзегезнең вафат булган достарыгызны, уларның ата-әниләрен онытмайбыз дигән хезмәттәшегездә. Бу чарага әйтәсем килә үзебезнең илебезгә, хөкүмәткә, верховный главнокомандующийга Аради Фаритович Хабировка республика күләмендә зур бәйрәм оештырган өчен үзебезнең памятникта җыелабыз. Хезмәттәшләребез белән бергә күрешәбез. Бер ел үтеп киткән бит инде булдардан бирешләр. Шуннан соң үзебезнең мәрхүм егетләрне искә алабыз, минуты молчания, чәчәкләр салабыз. Зиратларда аларны барып тагын бер карап китәбез дә, әниләр, әтиләр кемнәрнең исәнлеге, к сожалению, күпләр юк. Аларда безнең белән булалар, улларыбыз дип безгә йомшак дәшәләр. Алар белән бергә йөрибез. Шуннан соң инде концерт чаралары, анда кирип утырып, үзебезчә әзрәк бәйрәм итәбез. Хәтта инде бу безнең теге хәтер алу көне генә. Бу хәтер көне. Хәтер көне безнең. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, Совет гаскәрләренең Афганстандан сыгарыла башлауына быел 35 ел булды һәм ошо уңайдан без Илгиз Тимирхан улы Вәлиев, шулай ук Решат Хасанов, хәрби берлештәр ветераннары һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.